Форумны тантаналы рәвештә ачып җибәрү өчен сүз Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгариз улы Шәйхразиевка бирелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, Казан кунаклары. Ихлан, ихлас күңелдән сезне мәркәзебез Казанда күрүгә бик шатбыз. Шул ук вакытта инде менә ел дәверендә көтеп алган бүгенге форумыбызга Рәсәйнең 76 өлкәсеннән һәм 5 чит илдән безнең инде имамнар, хәзрәтләр, мөфтиләр килеп җитте дип әйтергә була. Һәм иң мөһим инде ул быел безнең Изге Болгар җирендә 1100 ел элек ислам динен кабул итү форматларында үтә. Шуңа күрә, җәмәгать, без инде үзебезнең эшне башлап җибәрәбез. Бүген, иртәгә, берсе көнгә, Аллаһ насыйп итсә, өч көн бергә булып, уртага салып, зур гына, күп кенә сөйләшәсе сүзләрне аңлашып, бер-беребезгә рәхмәтле булып, шул ук вакытта шушы бәйрәмнең кунаклары, дәверле кунаклары булып та бергә йөрибез. Һәм инде үзебезнең бу форумны башлап җибәрер өчен мин инде зур ихтирам белән үзебезнең мөфтияттән һәм безнең мөфтинең беренче урынбасары Ирфан хәзрәтне чакырып, дога кылып башлап җибәрер идек. Рәхим итегез, Ирфан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا ربنا ورب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا ربنا اجمع بيننا بالحكمة والسلامة يا رب العالمين. Ey Rabbimiz, шушы мөбарәк мизгелләрдә ерак араларны якынайтып, халкыбызның рухи мәркәзе булган шушы җирләрдә җыелышканда, бергә булып, бердәм булып шушы форумнарда катнашканда, ey Rabbimiz, җыелышларыбызны ва җыеннарыбызны хәерле кылсан иде. Укылган, тыңланган изге Коръән Кәрим аятларыннан хасил булган әҗер вә савапларны, әй Раббыбыз, барчаларыбыз исеменнән бүләк итеп шушы галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш Рәсүлебез Мухаммад Мостафа салләллаһу аләйһи вә сәлләм хәзрәтләренә, аның әһел бәйтенә, сәхабәләренә, табигыйннарга, янә аларга иярүчеләргә ирештерсәң иде. Бүләк итеп, әй Раббыбыз, шушы көнгә кадәр динебез, милләтебез, халкыбыз, Ватаныбыз өчен үзләренең тырышлыкларын күрсәтеп, хезмәтләрен куеп, бакыйлыкка күчкән имамнарыбызның, остазларыбызның, дин кардәшләребезнең, әби-бабаларыбызның җаннарына да әҗерләрне рухи ризык буларак ирештереп, аларны шатландырсаң иде, безләрдән алар риза, бәхил булып, безнең өчен хәер-догада булсалар иде. Әй Раббыбыз, безгә, гаиләләребезгә, халкыбызга, ислам өммәтенә, әй Раббыбыз, исәнлек, саулык, сәламәтлегебезне биреп, хәсрәт-кайгылардан, сырхау-авырулардан саклап, калган көннәребездә дә бергә булып, бердәм булып, динебез ислам өчен фида, файда китерүчеләрдән булып яшәргә, гомер итәргә Аллаһым насыйп итсәң иде. Балаларыбызны, йөрәк парәләребезне иманлы, миһербанлы, шәфкатьле балалардан кылып, ата-ана хакын хаклаучы, әби-бабаларын зурлаучы, туганлык җепләрен ныгытучы, динебез исламны куәтләүчеләрдән кылып, хак юлларында, ас-сиратул мустаким юлларында тәрбияләсәң иде. Әй, Раббыбыз, бердәмлегебездән аермыйча, фетнәләргә ирек кылмыйча, Раббыбыз, Ватаныбызга бәрәкәт иңдереп, илебезне сугыш афәтләреннән саклап, әй, Раббыбыз, барчаларыбызга да хәерле булган бәрәкәтле тормышлар насыйп итсәң иде. Шушы форумнарда катнашып, хәерле нәтиҗәләргә ирешергә насыйп әйләп, әй, Раббыбыз, шушы дөньяның, янә ахирәт тормышының рәхәтенә, бәхет-сәгадәтенә ирешергә дә насыйп вә мияссәр әйләсәң иде. Рәхмәтең зур, газиз Алла, кодрәтең киң, тапшырдык үзеңнең ризалыгыңа. Аллаһуммә инна нәсъәлүкәл фирдәүсәл әгълә минәл җәннә, Аллаһуммә әҗирнә мин хизйид дөнья вә газабил ахирә. Вә салләллаһу тәгалә галә хәйри халкыйһи Мухәммәд вә галә алиһи вә сахбиһи әҗмәгыйн бирахмәтикә йа архамәр рахимин. Аллаһ. Рәхмәт бик зур, хәзрәтебез. И Раббым, бу очрашуга без хактан да бик шатбыз. Менә инде без әйтәбез, 20 елда дөнья күләмендә зур афәт булып, коронавирус килеп җитте. Шул вакытларда белеп торабыз барыбыз да, кайбер өлкәләребездә мәчетләребез ябылып торды, кешегә җыярга рөхсәт булмады. Без инде ул елны үзебезнең форумны да үткәрә алмадык. Шуңа күрә, ләкин без аңа да карамастан, исламда татарлар булып, бергә булып калдык, догалар кылдык. И Раббым, бу вакытлар тизрәк үтеп китеп, тагын өлкәләрдә, тагын Казанда җыелышып, шушы форумнардамы, үзебезнең Сабантуйлардамы, үзебезнең булган Аллаһ ягыннан биргән бәйрәмнәрдәме дип догалар кылдык. Һәм инде менә былтыр андый мөмкинлек безгә туры килде. Һәм без инде 21 елда үзебезнең форумыбызга җыеп, менә шушы күрше бинада зурлап форумны үткәрдек. Һәм шул вакытта әйттек, безнең Рәсәйнең президенты Владимир Владимирович икенче елга ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы булгачтын, ул татарлар, Татарстан гына түгел, ә федераль үзәк өчен дә, безнең дәүләт өчен дә зур бәйрәм булырга тиеш дип, Рәсәй хөкүмәтенә әмер бирде. Һәм шушы әмер нигезендә безнең Рәсәй хөкүмәте оештыру комитеты ясады һәм аның җитәкчесе итеп премьер-министр урынбасары Марат Шакирҗан улы Хуснуллин билгеләнде. Безнең республика президенты Рөстәм Нургалиевич аның урынбасары булды. Һәм инде менә бер ел нигезендә без Рәсәй күләмендә, Татарстанда, бөтен өлкәләрдә шушы 1100 еллык ислам динен кабул итү бәйрәменә ныклап әзерләндек. Хактан да менә өлкәләрдә, әгәр дә безнең татарлар, мөфтиятләр, бөтен дөнья татар конгрессы янындагы безнең оешмалар эшләгән җирдә һәм инде главалар, губернаторлар аңлаган булды, анда безнең оештыру комитетлары булды, яки аларның советлары аша без үзебезнең эшне ныклап эшләдек. Һәм инде менә, субханалла, безнең бәхеткә Донецкка каршы без менә 20-21 май көненә дип ныклап әзерләнеп, бүген менә шушы кысаларда Казан саммит бөтен дөнья зур форумына әйләндердек. Менә җәмәгать әйтәсем килә, быел безнең президентыбыз Украина турында махсус сугыш операциясе игълан иткәндә без менә дөньяда күрдек. Кемнәр безнең дуслар, кемнәр безнең дуслар түгел. Аны дөнья күрсәтте. Субханалла, ислам дигәндә, мөселман дигәндә, менә күп кенә илләр безне яклап, безнең белән бергә булдылар. Бүген үзебезнең Казан саммитын ачып җибәргәндә, безнең 38 мөселман иленнән монда делегацияләр килеп әйттеләр, исламны бүлмәгез. Безнең үзебезнең тормышыбыз бар. Үзебезнең йөри торган җирләребез бар, туган якларыбыз бар. Без бергә калырга дип, менә бүген зурлап дөнья күләмендә игълан итеп эшли башладык. Ә бүген инде менә без үзебезнең форум дигәндә безгә беренче тапкыр зур делегация белән Донецк республикасыннан һәм Луганск республикаларыннан мөфтиятләр белән делегатлар килде. Безнең бүген арада Кырымнан килгән зур делегация бар. Сахалиннан алып Калининградка хәтле бергә килеп, шушы җирдә хәзер бергә булабыз. Без сезгә һәрберебезгә үзебезнең программаларны тапшырдык. Менә субханалла, үз вакыты җиткәчтен без үз вакытында Казаныбызда Кол Шәриф мәчете ачып, дөнья күләмендә аны күрсәтеп, горурлык ясаган идек Казан Кремлендә. Ә иртәгә без сәгать 12-дә булачак Җәмигъ мәчетенә барып, җомга намазы бергәләп кулларыбызны күтәреп, догалар кылачакбыз. Һәм шушы вакытта инде без игълан итәбез, шушы җирдә, Казанда, Казанның урта бер җирендә 1100, 10 000 кеше сыя торган Җәмигъ мәчете шушы 1100 ел кысаларында булачак. Аннары инде Казаныбызда иң матур биналарның берсе опера балет театрында Муса Җәлил исемен йөрткән үзебезнең инде пленар утырыш булачак. Ә 21 көнне көненә көн карап, без барыбыз да Болгар җирендә булып, үзебезнең әти-бабалар 922 елда ислам дилгән кабул ителгән җирендә догалар кылып, бергә булып, бердәмлекне күрсәтәбез. Шуңа күрә килгән хәзрәтләр, имамнар, мөфтиләр, без сезгә үзебезнең зур рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки без һәр вакытта да татар булып кала алдык. Татар милләте өчен хезмәт итәбез. Һәм безнең төп динебез ул ислам. Без барыбыз да мөселманнар, без барыбыз да исламда. Шуңа күрә зур рәхмәтләрне белдереп, эшебезне башлап җибәрәбез. Һәм инде хәзер безнең Бөтен дөнья татар конгрессы бүләкләрен биргәннән соң, без барыбызны да хәләл күргәзмәгә чакырабыз. Рәхим итегез, бик зур рәхмәт.